Эфирден алқылар вақты студияда Алсу Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Еткер бұлырлық жырлар. Қолабызда Рәйіс Нағимов истәлігіне мемориал тақта ашылды. Аның жырлары уже туған болған, олар туылған болғанларында бір менде болса қопшыққа деп ойлаймын. Шушы сөздерден соң шушы қопшық тишіліп жырлар оға башлады. Xeyriye aktsiya. Әлмәттә мұқтажлар үшін тұқмаш кистілер. Менә күпме ата-аналарны бергә балалар укыган, ата-аналар белән очраштык. Бик күңелле итеп вакыт үткәрдек, тұқмашны рәхәтләнеп кисәбез. Йомырканың сарысына гына баскан высший сорт он белән бик матур иттереп эшләдек. Бик күңелле үтте, бик рәхмәт бик зур чакырулар өчен. Уңган һәм сәләтле кызлар. Ознакай шәһәре мәдәни үзәгендә моторлык бәйгесе узды. İdil буе районнарында иң матур һәм иң сәләтле кызлар яшәгән. Ә менә шул Идел буе районнарының иң сәләтлеләре ул Татарстанда, Татарстан җәмгыятендә. Бүген 25 март мәдәният хезмәткәрләре көне. Бәйрәм көндә тантаналы шартларда композитор Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре 30 елдан артык беренче балалар музыка мәктәбе директоры булып эшләгән Рәйіс Нәгыймов истәлегенә мемориал тақта ачылды. Бу ел аңа 79 яшь тулган булыр иде. Бу истәлекле вакыйганың мәдәният хезмәткәрләре көнендә үтүе дә зур символик мәгънәгә ия. Чарада безнең төшерү төркемендә булды. Рәйіс Нәгыймов 1985 елда жырлар яза башлый. Вакыт узу белән ул 100дән артык әсәр язган танылган композиторга әверелә. Аның иҗатын Татарстанда гына түгел, аннан читтә дә беләләр. Чара барышында кунакларны Әлмәт районы башлыгы урынбасары Роза Әфләтунова сәламләде. Бүген без сезнең белән тантаналы шартларда Әлмәттә озак еллар хезмәт куйган, кыска гомерендә Әлмәтебезне донлаган искиткеч кешегә, атказанган хезмәткәргә, композитор Рәйіс Нәгыйм улы Нәгыймовка хөрмәт һәм ихтирам күрсәтәбез. Жизненный путь прославил наш Альметьевск, заслуженный работник культуры, композитор Рәйіс Нәгыймов. Рәйіс Нәгыймов Әлмәтнең иң борынгы уку йортларының берсе булган беренче музыка мәктәбендә 33 ел хезмәт куя. Балалар талантларын ачу һәм аларга ярдәм итү танылган музыкантның тормыш позициясе була. Рәйіс Нәгыймов эшләгән чорда мәктәп республикада иң яхшыларның берсенә әверелә. То наследство, которое он оставил, мы будем его достойно продолжать, развивать, воспитывать наших детей. Кунаклар Урсалтауда жырын аеруча җылы каршы алдылар. Саҗидә Сөләйманова сүзләренә язылган Салават Фәтхетдинов башкаруындагы иҗат җимеше республика телевизион конкурсында беренче урынны яулый һәм 1990 елның иң популяр татар җыры дип таныла. Шул вакыттан бирле ул Әлмәтнең рәсми булмаган гимны булып санала. Чарага уртак иҗади эшчәнлек буенча дуслары да килә. Алар үзләренең якты истәлекләре белән уртаклаша. Инсаф Исламов Рәйіс Нәгыймовның җырлар яза башлаган чырын искә төшерде. Концерттан соң сәхнә артына концерт беткәч Ринат Хәмәдович Галиев килде, кирде. Һәм шунда безне кулларны кысып мактады. Җырлыйсыз егетләр әйбәт дип һәм Рәйіс Нәгыймовның кулын кысты да Рәйіс сиңа җырлар яза башларга кирәк дигән сүз әйтте. Һәм менә ни хикмәт шушы сүзләрдән соң Рәйіс Нәгыймов Мен даже үземә уйлап шулай дип аның
жырлары уже туған болған, олар туылған болғаннарын бір нендей болса қопшыққа деп ойлаймын. Шушы сөздерден соң шушы қопшық тишіліп жырлар оға башлады. Шара ахырында тантаналы шартларда мемориал янына кунаклар чәчәкләр салдылар. Аның тормышы жырларында, балаларында, оқушыларында, аның шәкіртләрендә дәвам итә. Игелек кылда суга сал, халык белмәсә, балык белер дигән борынгылар. Калабызның Ризатдин Фәхреддин исемендәге гимназиясендә 2нче ел рәттән әниләр һәм әбиләр катнашында хәйрия акциясе узды. Алар бергәләп мохтаҗлар өчен токмаш кистеләр. Елның бер көнендә гимназия ашханасы менә шушындый токмаш кисү цехына әверелә. Узган елдагыча быел да биредә укучыларның әти-әниләре, әбиләре һәм әлбәттә инде укытучылар бергәләп шушындый токмаш кисергә булганнар. Былтыр барлыгы 20 килограмм чамасы токмаш кисергән булса, быелда аның күләме шулардан да ким булмас ди оештыручылар. Гимназия директоры Фируза Вәлиуллина сүзләренчә, мондый чаралар бердән берләшүгә бер сәбәп булса, икенчедән халкыбызның күркәм традицияләрен дәвам итүдә. Милли ризыгыбыз булган токмашны да басу һәм кисү серләре бар. Аларны киләчәк буынга тапшыру мөһим. Әлбәттә инде барлык оешкан сыйныф җитәкчеләренең сүзен кире какмыйча, менә шундый акциядә катнашкан өчен барлык әти-әниләремә һәм әбиләргә килгән кунакларга барысында рәхмәт сүзен җиткерәм. Минем күңелдә бу изгелек акциясын дәвам иттерү. Традиция демәктән өмәгә килгән әниләр һәм әбиләрнең барысы татар хатын-кызларына хас эш формасыннан килгән, һәркемнең башында яулыгы бар, һәрбере алъяп күш япкан. Наҗия апа Мустафинаның биредә оныңга Ратмир укый. Татарча төпле белем алсын дип, аны гимназиягә махсус биргәннәр. Әлбәттә, бердән-бер оныңының укытучылары чакырганда әби кеше бер генә дә чарадан калмый. Ул бүген дә биредә өмәгә мәрхүм әнисе чиккән алъяпкычында киеп килгән. Бу 70-80 еллык әним кияүгә чыккан матур алъяпкыч. Ул чиккән шушы шигүләре дә бөтенесе аларныкы. Аның төсен текертәбез. Бу 3 кызыбызда да бар, 3 сеңелдә дә, шибездә дә. Монда очрашулар бер-береңә ярдәмләшеп яшәүнең, бердәмлекнең кирәклеген ассызыклый ди токмаш кисүче уңганнар. Бу бит инде игелек акциялары. Шуның өчен без андый акцияларда бик теләп катнашабыз. Мәктәбебезнең ярмаркалар үткәрә, ул ярмаркаларда да бик рәхәтләнеп катнашабыз. Менә күпме ата-аналарны бергә балалар уккан, ата-аналар белән очраштык. Бик күңелле итеп вакыт үткәрдек, токмашны рәхәтләнеп кисәбез. Йомырканың сарысына гына баскан высший сортын белән бик матур иттереп эшләдек. Бик күңелле үтте, бик рәхмәт бик зур чакырулар өчен. Өмәдә 60лап хатын-кыз катнашты. 1 сәгать эчендә әзерләгән токмашны алар картлар йортына һәм хәрби госпитальләргә тапшырачаклар. Радифа Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Креатив процесслар фабрикасы яшьләр үзәгендә сугыш турында тирән мәгънәле юллар яңгырады. Бирдә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган "Без сугыш хакында шигырь аша сөйлибез" дип исемләнгән гомумшәһәр бәйгесе узды. 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге 50гә якын катнашучы үз хисләре белән уртаклашу һәм геройларны искә алу өчен сәхнәгә чыкты. Не упрекая, не броня, смотрели прямо в душу глядя, трехлетней девочки глаза. Кичүшат мәктәбе укучысы Дамир Афзалетдиновның гаилә тарихы башка бик күпләрнеке кебек үк җиңү бәясе турында искә төшерә. Аның әбисенең әтисе сугышта катнашкан. 1944 елны минага эләгеп яраланган. Нужно знать свою историю, своей страны, своих дедов. Я без ноги поднялся и стоял. За кровь мою разгневалась земля. Бәйге 3 этапта узды. Балаларның рус һәм татар телләрендә чыгышларын, шулай ук өлкәннәр өчен аерым категория. Жюри конкурсантларның югары дәрәҗәдә әзерләнеп, ихлас хис белән катнашуларын билгеләп үтте. Те слезы бедных матерей, им не забыть своих детей, как не поднять плакучей иве своих поникнувших ветвей. Сәхнәдә чыгыш ясау, аларның тормышка әзерлегедә. Алар менә шушы язучыларның, шагыйрьләрнең ятлап, алар шулай өйрәнәләр. Үзләренең әдәбиятын белергә, һәм аны халыкка җиткерергә.
һәм үзләренең әбиләре, бабалары төнләр сугышта катнашкан. Сугыш кына түгел, гомумән тормышны килердә, тормышны алып баруда катнашкан өлкәннәр өчен горурлык хисе дә һәм үзләре шуны яңгырата алулары белән дә алар шулай зур эш эшлиләр. Хәрби-патриотик шигырьләр бәйгесе иҗади ярышка гына түгел, әлмәтлеләрне халыкның батырлыгы истәлегенә берләштерүче мөһим вакыйгага да әверелде. Ләйсән Галиева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният йортында узган җомга кичә мәхәббәт көйләре белән тарихка кереп калды. Биредә «Мелодия любви» исеме астында Татарстан Республикасы Дәүләт Академия симфоник оркестры чыгыш ясады. Бу концерт Татнефть компаниясенең әлмәтләргә әзерләнгән чираттагы бүләге. Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасы халык артисты Александр Сладковский җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы Дәүләт Академия симфоник оркестры калабызда беренче тапкыр гына түгел. Аның дирижеры Сергей Скрипка, Россиянең халык артисты, Россия кинематографиясенең Дәүләт симфоник оркестрының баш дирижеры һәм сәнгать җитәкчесе. Үз карьерасын кино музыкасына багышланган маэстро тамашачыларны хисле романтик һәм драматик композициялар дөньясы буйлап сәяхәт иттерде. Мне кажется, что вот такая музыка, которую мы играли, это... Бүген без уйнаган көйләр безнең музыканың алтын фонды дияр идем. Күбрәк кинофильмнар аша таныш булган композицияләр, искиткеч көйләре, кабатланмас сюжетлары белән дә кадерле. Һәр бире тулы бер гомер, карыйсың да кинофильмнарда искә төшерәсең. Настоящая музыка с великолепными мелодиями, с чудесными какими-то... Вот каждая это целая жизнь, вот каждая это какая-то своя история. Возьмите одного этого слоненка, как он помахивает хвостиком своим, да и трубит. Но это же замечательно просто. А отцы и деды какая изумительная. И картина, и сразу картину вспоминаешь. Плывут небесные огни, небесные необозримою дорогой звезд. Кичәнең солистлары кинопроектларда һәм мюзиклларда катнашу белән танылган Россиянең әйдәп баручы джаз җырчыларының берсе Анна Бутурлина һәм сирәк очрый торган бай баритонлы артист Владислав Косарев. Бу концерт күпләр өчен язгы уяну, яшьлегә кайту сыман кабатламас эмоцияләр бүләк итте. Все желания исполнимы между людьми, да будет тот любви. Этот оркестр, он идеален для меня, потому что в сравнении с другими, да, мы постоянно ходим на концерты. Это чистота интонирования. Обычно духовики же, они бывают, не строятся скрипачами, а здесь прям идеально. Настолько впечатлений. Мы счастливы. Единый организм, прям на душу и на слух, и вокалисты — это просто что-то, это чудо. Отчего гармонь поет? От того, что кто-то любит гармониста. Программада Советлар Союзы чиратын тамашачылар яраткан фильмнарыннан музыкаль композициялар һәм җырлар яңгырады. Бу «Зимняя вишня», «Гарды Марины вперед», «Жестокий романс» һәм «Доктор Живаго» һәм башкалар. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай шәһәре мәдәни үзәгендә моторлык бәйгесе узды. Әлеге чара быел бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган. Аны оештыручылар район һәм шәһәр мәдәният йорты хезмәткәрләре. Ознакай гүзәле 2025 бәйгесен безнең төшерү төркеме дә күзәтте.
Бәйгедә шушы җирлектә яшәүче 13 яшьтән 20 яшькәчә булган 5 сылу кыз катнаша. Алар әлеге минутларда сәхнә түреннән үзләренең сәләтләрен күрсәтеп көч сынашалар. Бәйге 3 өлештә үтте. Беренче өлештә конкурсантлар үзләре белән таныштырды. Бүләк була авылым, табигатьне яратам. Кечкенәдән сәхнәдә җырлыйм, биим, җан атам. Икенче өлештә иҗади чыгышлар тәкъдим ителде. Өченче өлештә дефиле күрсәтелде. Катнашучылар һәркайсы үзен лаеклы күрсәтте. Сәхнә түрендә чыгышларда милли чалымнар, көчле аһәң, гореф-гадәтләр, татар моңы үз урынын тапкан. Үзем балалар бакчасында эшлим, музыка җитәкчесе булып. Мондый бәйгедә чынлап әйтәм, дөресен әйтәм, беренче тапкыр миңа моны безнең балалар бакчасының мөдире тәкъдим итте. Әйдәле катнашып кара әле, синең сәләтләрең күп бит дип үзеңне сынап кара. Шундый матур бәйрәмдә үземне күрсәтәсем килгән иде. Миңа 19 яшь һәм әлеге көндә мин Азнакай политехника техникумының 3нче курсында укыймын. Без туганлык темасын чагылдырырга булдык. Чөнки Бөек Ватан сугышында иң мөһим темаларның берсе, әйберләрнең берсе булган туганлык, бердәмлек. Җырлау яңалык түгел, шуңа бүгенге көндә без җырларга булдык апайларым белән бергәләп. Компетентлы жюри һәр чыгышка үз бәясен бирде. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Дамир Гыйләҗев катнашучыларга изге теләкләрен җиткерде. Кайсы төбәкләрдә җир шарында иң матур кызлар. Беләсезме, кайда килеп чыккан? Идел буе районнарында. Идел буе районнарында иң матур һәм иң сәләтле кызлар яши. Ә менә шул Идел буе районнарының иң сәләтлеләре ул Татарстанда, Татарстан җәмгыятендә. Һәм менә мин шушыларга өстәп әйтергә, ә менә иң һәм тагында иңе ул Татарстанның Азнакайда. Бәйгенең нәтиҗәләренә килгәндә, Назлы гүзәл номинациясендә җиңүче итеп Ралина Галимова билгеләнде. Уңган гүзәл номинациясе иясе Мәрьям Хәмзина булды. Таңсылу Гыйлметдинова сәләтле гүзәл, Сабина Самигуллина сөйкемле гүзәл исеменә лаек булды. Азнакай гүзәле 2025 бәйгесенең җиңүчесе итеп Эльвина Закиева игълан ителде. Һәр катнашучыга дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.